парга үткәрергә булдык. Берсе аның TikTok җәлепләре булса, икенчесе иң ягымлы, иң сәләтле артистларыбызның берсе. Сүзем әлбәттә Рузана һәм Илназ Хәбибуллиннар турында. Илназның яраткан төсе. Кара. Розаның яраткан җыры. Иң яхшы бүләк бу. Мәше. Этләрме, мәшләрме? Мәше. Илназның яраткан ризыгы. Билмәм. Дискотекамы, тыныч кафешкамы? Кафешка. Розаны күрселәрдән курка, әйе юк. Әйе. Мәхәббәт ул бер сүз белән. Илназ. Атнага бер генә булса да әрләшәбез. Әйе. Чәйме, кофемы? Чәй. Розаны нинди йолдызлык астында туган? Парижмы, Мальдива утрауларымы? Мальдива. Танышкан урыныгыз? Театр училищесі. Һәм соңгы сорау, туй көнегезнең датасы. 18 август. Афәрин, шәп. Хөрмәтле тамашачыларыбыз. Біз сізді өзіміздің театрымызда күтіп қаламыз. Һәм шул очрактан біз сезгә Мәхәббәтле, шаян тормыш телибез. минем кебек матур булыгыз Һәм минем кебек акыллы булыгыз. Кая инде. Сау булыгыз.